Tuta sen jır yazdыңмы әле? Тыңла тыга, ишетәсем килә. Вакыты җитмәде әле. Кем ул? Сөйлә. Әйдә, мин сөйләп тормыйм, берәр көнне сезне таныштырам. Класс. Әйдәгез инде яхшы нәтиҗә өчен тырышыйк. Беренче урында эш. Аннары шәхси моментлар. Синтан, давай алга. Әйдә. Синтан. Мы самые лучшие. Сезне соңгы 3нче тур көтә. Кайсы төркем үзен иң яхшы яктан күрсәтә ала, шул контрактка ия булачак. Димәк, сез төркем җыярга телисез? 3нче турга нәрсә әзерләргә кирәк? Җыр язып, тулайым номер сараки. Марат, Данияр һәм Диана. Сезне отработкалар көтә. Яхшы коллективта төркемдәшләр бер-берсенә булышалар. Димәк, бу эшләр барыгызга да кагыла. Өстәвенә конкурс тәмамланганчы барыгыз да тулай торакта яшәргә кирәк булачак. Пец. Тизен вечеринка аның урынына менә. Быелгы кагыйдәләр буенча кызлар егетләрен чакырырга тиеш. Сез кемнәрне чакырачаксыз? Белмим. Белмим, ә син? Кем монда хәзер беренче булып керә, шуны чакырачакмын. Керүгә уктар дим ясин. Хәерле тәшәккүр кызлар. Дөрес аңласам, синең хәзер яңа дусың? Син Марат турындамы? Юк, без дуслар түгел, ул миңа шуңа калмаса гына ярдәм итә. Как мило. Яңалыклар. Бүген Диана общагага күчә. Әйдәгез аны каршы алыйк. Сәлам Диана, сәлам Данияр. Төпле аягыз белән атлап кирегез. Так, син монда йоклаячаксың. Монда шкаф, теге бүлмәдә бәдрәф белән душ. Я, ничек сиңа? Күпкә начаррак булыр дип уйлаган идем. Менә бит, безнең общагада шакка торалар. Ярыр, урнаш. Кылышалам. Рәхмәт, Дания. Диана, син кемне вечеринка чакырачаксың? Зәлия Рифатны чакырды. Син кем белән барасың? Белмим, бәлки бармасмын. Ник? Минем аңлавымча синең как минимум 2 вариант бар. Соңгы арада сез Марат белән бик нык аралашасыз, бәлки синең аның белән барасың киләдер. Мин кем белән барам, нигә син шул кадәр борчый? Болай гына кызыксынам. Бер төркемдә булгач, бер-беребез турында күбрәк белербез дип уйлаган идем. Сәлам. Сәлам. Синең урын монда. Урнаш. О, сәлам. Рәхимет. Булат кайда? Эшләре буенча китте. Син тугай торакта беренче тапкыр. Әйе. Күнең яшәйсең. Сиңа монда яшәячак. Монда күңелле. Диана кайда яшәй? 401 бүлмәдә. Сиңа нигә? Күрәсем килгән иде. Диана, сине чакыралар. Кем? Сәлам. Сәлам. Нәрсә кирәк? Хәлләреңне белмәкче идем.
Сиңа общага тормышы. Әле бар нечкәлекләрен туеп өлгермәдем. Сиңа ничек? Инде аңлап бетермәдем. Нәрсә демәкче идем. Берәр ярдәм кирәк булса, мөрәҗәгать итә аласың. Ярый, рәхмәт. Аллага шөкер, дуслар дигәндә миңа бәхет елмая. Стоп. Мин сиңа дуслык тәкъдим итмим. Френзона башка кешенең язмышы. Мин сиңа битараф булмаган кеше буларак ярдәм тәкъдим итәм. Битараф булмаган? Мин сине дөрес аңлыйммы? Син мине дөрес аңлыйсың. Мин синнән бер нәрсә дә таләп итмим. Белүңне генә теләгән идем. Син миңа ошыйсың. Шу вечеринкага кем белән барачаксың? Белмим. Мин чакырмассың микән дип уйлаган идем. Ярый, басын ясап тормыйм. Тик чакыруыңны түземсезлек белән көтеп калам. Пока. Пока. Günlerimde seni yoksun nada, Tünlerimde kurem düşümde. Günlerimde seni yoksun nada, Tünlerimde kurem düşümde. Kalbimle uyatım ucarım, Kalbimle yuvatım ucarım, Sina yollayım, Sügem keşime. Kalbimle uyatım ucarım. Selam Danyar. Oy selam Eloşum. Muzikаны ишетеп, яныңан бая гына үтеп китә алмадым. Бик матур җыр. Менің өлешеңне ишетсәм дә күңелемә бик хуш килде. Рәхмәт миңа. Ә син аны үзең яздыңмы? Әйе? О, өченче турның биреме синең өчен пустяк икән алайса? Юк, җиңел бирем түгел дөресен әйткәндә. Ә җырны тулаем тыңлап карарга ярыймы? Юк, мин аны билгеле бер кеше өчен генә башкарачакмын. Ну блин, җырлай инде, зинһар, шундый шады ул җыр. Ант итәм, мин бер кешегә дә әйтмим. Телефонга да төшермим. Гомумән мин аны читкә алып куям. Зинһар өчен. Ярар. Миңа барыбер берәр кешенең фикере кирәк иде. Тик беркемгә әйтмә. Ант итәм, бер кемгә дә әйтмим. Менә телефонны алып куям. Яхшы, тыңла. Günlerimde seni yoksun nada, Tünlerimde kurem düşümde. Günlerimde seni yoksun nada, Tünlerimde kurem düşümde. Синдә чынлап та кемдер бар? Әйе, йөрәгем буш түгел. Кем ул? Сөйлә. Әйдә, мин сөйләп тормыйм, берәр көнне сезне таныштырам. Данияр, ә синең мәхәббәт җырың нинди? Үзем язган җыр, мин аны сөйгән ярыма гына башкарачакмын. Капучино средний, шикәрсез. Рәхмәт. Тагын берәр нәрсә кирәксә, әйт кенә, хәзер үк килеп җитәм. Ярар. Димәк, ныгытма биреште? Қолыңа үзе килгән алтыннан ник баш тартырга дип уйладым. Аннары Рифат начар егет түгел. Әйе, иң-иңе дә түгел, конечно, ләкин икебез дә иң-иңнәре булсак, конкуренциядән баш чыкмас иде. Мөнәсәбәтләрдә андый конкуренция кирәк түгел. Сездә мөнәсәбәтләр? Юк, әлегә юк. Вакыт күрсәтер әле. Кызлар! 4 ел эчендә ниһаять мин сине кызлар дигәнгә күнектем бугай. Нәрсә булды? Түгәрәгә нәрсә белдең, яисә ишеттең? Менә сез көләсез. Ә мин егетләрнең 3нче турдан нинди җыр җырлаганнарын белдем. Кайдан? Данияр үзе җырлап күрсәтте. Кит булмас. Кайчан алар җыр язып өлгергәннәр? Алар язмаганнар, Данияр язган.
Әле ул демо версия гына. Бәлки егетләр үзләре дә әле ишетмәгәндер. Танысыгыз киләме? Килә. Тукта, Миләүшә, син бу мәгълүматны гадел усуллар белән таптыңмы? Яисә теге видео кебекме? Альба, вот син душнила. Әйттем бит инде, Данияр миңа үзе җырлап күрсәтте. Тыңлыйбызмы? Әйдә. Матур җыр. Тик талгын. Финал өчен килешми кебек. Безгә димәк, тиз һәм динамик җырларга кирәк. Талгын җырлар янында энергичный җырлар күпкә яхшырак күренә. Зәлия, бәлки син Рифаттан нинди җыр башкарганнарын сорап карарсың. Без кастинг турында сөйләшмәскә дигән карарга килдек. Кастинг турында сүз чыкса, тавыш куба. Сез Рифат белән әллә? Юк. Әлегә. Без аның белән бергә кичәгә генә барачакбыз. Калганын вакыт күрсәтер. Сәлам. Сәлам. Салам. Ничкалар? Нормально үзең? Әйбәт, тоже. Егетләр, сез кичәгә барасызмы? Мин бармыйм, эшләрем бар. Ни эшләрсең ул гөлдә? Шәхси эшләр. Вот син серле бөҗәк. Сәлам баршагызга да. Сәлам. Җыр өстендә эшләргә әзерсезме? Минем идеялар бик күп. Гафу Диана, сиңа аларны тыңларга ярамый. Без вакыты монда башка сорауларны хәл итә идек. Кичәгә мин бер үзем генә бараммы дип? Юк, мин барам. Кем белән? Без бергә барачакбыз. Кем монда серле бөҗәк әле? Ого, Диана, син Даниярны чакырсың дип уйлаган идем мин. Данияр чакырсыз калмас дип уйлыйм. Ярар, мин киттем. Безгә дә кызлар белән әзерләнәсе бар. Пока. Я, нинди идеялар бар? Трэш. Башка бер нәрсә дә килми. Мәхәббәт турында җыр язу идеясе миңа гомумән ошамый. Нәрсә турында язырга? Мәхәббәттән дә башка темалар күп. Мәсәлән, Мәсәлән, әти-әни турында. ул темага да җырлар күп бит инде. Тормыш турында. Уф, әйдәгез 20 яшебездә үтте гомер дип җырлап тормыйк әле. Яши башлаган чак кына бит. О, дуслык турында. Банально. Ник, Мила белән килешәм. Дуслык турында җырлар күп түгел. Һәм миңа калса, бу безнең өчен бик актуаль тема. Без дуслар түгел идек. Һәм гомумән, җүнләп аралашмый идек. Тик менә уртак тел табып, уртак эш өстендә эшли башлагач, бер-беребезгә түземлерәк булырга һәм бер-беребезнең үзенчәлекләрен кабул итәргә өйрәндек. Шуңа күрә безне зур үрләр көтә. Тик булыйк без бергә. Зур үрләр көтә киләчәктә. Тик булыйк без бергә. Тик булыйк без бергә, бергә. Дуслык дигәндә кызлар, миңа сезнең ярдәмегез кирәк. Тыңлыйбыз. Мин кичәгә барачакмын һәм әзерләнү эшендә сезнең ярдәм кирәк. Кем белән? Марат белән. Социаль челтәрдә дә чыгарасы булма. Блин. Сез кызлар кем белән барачаксыз? Сез аны белмисез. Ул безнең көллияттән түгел. Мила, Сер булып калсын. Мин ул серне беләм бугай. Нәрсә? Миңа сезнең ярдәмегез кирәк димен. без сиңа әлбәттә ярдәм итәчәкбез.
Сәлем. Сәлем. Сен бик шибәрсең. Рәхмәт. Ә син ник монда кыяфәттә? Мин кичәгә бармыйм. Ә Мила кем белән бара? Хан белим. Тукта, сез Мила белән түгелмени? Без Мила белән. Каян чыккансыз ул? Сәлам. Сәлам. Синнән күзне алырлык түгел. Бик шибәрсең. Рәхмәт. Әзерсеңме? Киттек. Әйе. Ярый, давай. Башлар. Братан, сен анда Дианартны карыштырып алайын дидим. Без проблем.